кеше килә дигән сүз, гел кеше өзелми дигән сүз бит инде. Инде и ай дип санап ниттәп уйлап та тормадык инде. Электән кеше күп булгач бездә. Бу элек-электән төп йорт булган нигез бит инде. Менә Фәридә дә кайтты. Еш кайтмаса да Фәридә дә кайта, Вагыйз да кайтканда керә. Бер рәхәтләнеп утырып чыгып китәләр бит инде алар. Минем сеңлем дә кайткан чакларында керергә тырыша. Сылулар кайтып тора, Аллага шөкер. Төп йорт ие. Гел менә кеше килмәсә күңелсез шикелле дә тоела башлый бит алар бер килеп торгач. Сезнең сабан туйлар да бик күңелле буладыр. Ничә кеше җыеласыз сез? Без күп күп Аллага шөкер, бик күп җыелабыз без. Инде аны санаган да юк. Безнең менә үзебезнең балалар үскәндә дә Казаннан кунакка балалар кайта. Берәр айда торып киткән чаклар бар. Өй гөжләп торалар иде безнең балалар. Ә менә ә мин аны хәзер онытмыйм. Алмаз әйтә, әни син вакытта дип бер көнне пицца, бер көнне нәрсә гел әйбер пешердең, ничә шарты бар, ничек җиткерәдең син шуны хәтле балага ди. Мин аны хәзер уйламыйм да, яшь чакта булган инде ул. Хәзер онытмыйбыз ич, уйламыйбыз да. Электән булган бит инде ул, әйме? Берничә буын бергә җыелып, бергә яшәгән, бер йортта. Әйе, әйе. Сез дә шул традицияне дәвам итүчеләр бит. Әйе, әлхәмдүлилләһ, э, элек-электән бит инде э, төпчек малай э, әти-әнисенә ярдәм итеп, хезмәт итеп аларга, алар белән яши калганнар. Минем үземнең әтием дә кечкенә ул инде дәү әни безне хөрмәт итеп яшәделәр әнием белән бергә, тоже төп йортта. Минем энем хәзер төп йортта калды, киленебез белән бик матур яшәп яталар, оныклар, оныклары бар инде. Бездә генә, әлхәмдүлилләһ, менә минем ирем, ул икенче малай һәм ул да җәлләтиләр белән бергә яшәргә калды. Һәм мин шушы йортка килен булып килдем. Ә менә төп йорт килене булу аның үзенең үзенчәлекләре бардыр инде. Әйе, әлбәттә, үзенчәлекләре бар. Монда инде олы кешеләр белән яшәү ике якны да, ике якта бер-берсенә юл кую әлбәттә кирәк, сабырлык, бер-береңнең киңәшен ишетә, тыңлый белү, һәр һәрвакыт теге үз мәнфәгатьләреңне генә кайгыртып яшәсәң, ул бергә яшәп булмый инде. Бер-береңнең киңәшләренә дә колак салып, әлхәмдүлилләһ. Яшьләр бармы дигәч, мин әйтәм, күп түгел, 40 яшькә кадәр бер кырыклап яшь кеше бар, өйләнгән, өйләнмәгән дигәч, ул авыл өчен күп бит инде дип әйттеләр инде. Тагы да күп булса әйбәт булыр иде. Алар нәрсәләр белән шөгыльләнәләр соң? Авылда нәрсә белән Авылда мастерскойлары бар, кайсы бизәк ясый, кайсы терлек белән шөгыльләнә, Балтачка барып эшләүчеләр дә бар, Казанга барып эшләүчеләр. Җәлил хәзрәт, татар авылларында да балалар русча сөйләшә дип зарланалар. Ә сезнең авылда ничек тел белән? Татарча сөйләшәме сездә балалар? Безнең мәктәптә дә укыту татарча, Аллага шөкер. Сөйләшү дә татарча, әмма менә хәзер русча сүзләр күп керә инде, менә оныкларны да гел төзәтеп торабыз, чөнки телевизор, телефон шунда әле бик менә икенчедә укый онык, үзенең фикерләрен язган, блокнотка русча язган. Мин әйтәм, ник татарча язмыйсың? Яздымы соң татарча кабатлап? Юк, юк, мин укыгасын карамадым, мин миңа китерде теге үзенең фикерләрен, ниләрен язган инде. Сюрприз алып чыгам, тагын бер егет әйдә сразу алып чыгам әйдә бар. Бо була. Әйдә, Тукта, Салих уйнамыйм. Әнә. Уйныйм мин. Әнә, ой, молодец, әнә. Мин буду. Әнә. Ой, улым, молодец, күз тимәсен. Вот табыгыз.